Гүл-чәчәк, роза, гүл-чәчәк. Күк-чәчәк, Василек, күк-чәчәк. Акбаш, ак-чәчәк, бабүнә, ромашка. Акбаш, ак-чәчәк, бабүнә. Кыңгырау, чәчәк, колокольчик. Кыңгырау, чәчәк. Кәнәфер, гвоздика. Кәнәфер. Миләүшә, фиалка. Миләүшә. Алтын чәчәк, хризантема. Алтын чәчәк. Тырнак гөл, календула. Тырнак гөл. Умырзая, подснежник. Умырзая. Мәк. Мак, мәк. Чалма-баш. Чалма, знаете? Это чалма. Баш — это голова. Видно ж, да, что чалма-баш? Чалма-баш. Ля-ля, тюльпан. Ля-ля. Кашкары, астра. Кашкары. Энҗе чәчәк, ландыш. Энҗе чәчәк, ландыш. Дәлия, георгин. Дәлия. Яран, пәрәмәчгөл, герань. Яран, пәрәмәчгөл. Әбием яран гөле ярата. Моя бабушка любит герань. Әбием яран гөле ярата. Кылыч гүл. Кылыч гүл. Кылыч — это меч, сабля. Гүл — цветок. Кылыч, гүл. Төнбоек, водяная лилия. Төнбоек, водяная лилия.